Hürmetli milletteşlerim, Büyük Vatan Soğuşu veteranları, men sizni жеңүү күні bilen kutlayım. Yıllar öte, dünyaga яңа буыннар килә, әмма biz soğuş турында онытырга тиеш түгел, хакыбыз юк. Bu бәйрәмдә biz илебезнең азатлыгы хакына үз кешеләрен, гомерләрен кызганмаган солдатларны, ветераннарны искә алабыз. Хөрмәтле ветераннарыбыз, исәнлек, саулык сезгә, гомерегез матур җыр кебек, күңелегез кир, йөзегез һәрчак көләч булсын. Гаиләләрегезгә муллык, иминлек телибез. Милләттәшләрем, киләчәк буыннар безнең азатлыгыбыз өчен гомерләре зилгән батырларның истәлеген кадерләп саклыйк. Аларның исеме, онытылмас эшләре якты маяк булып буыннан буынга күчсен. Һәйкәлләргә, каберләргә сукмак өзелмәсен. Тыныч йоклагыз, батырлар. Барыгызны да тагын бер кат бәйрәм белән.